Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. 2016 елда Чаллыда туберкулездан 14 кеше үлгән. Белгечләр флюорографияның мөһим булуын искәртә. Birinchi adımdan kirim algançılar kadar yardım күрсәтәләр. Чаллыда эшмәкәрләр фабрикасын ничек эшли, Гүзәл Шихапова ачыклады. Җәмәгать эшлеклесе, тел галиме, педагог, шагыйрь, композитор һәм башкалар. Күренекле әдип Факил Сафиның иҗат кичәсе үтте. Авыруны дәвалауга караганда кисәтүе җиңелрәк. Бу көнгә бер кешене туберкулездан дәвалау аерым очракларда дәүләткә 9 миллион сумга төшә. Дәвалану берничә елга сузылырга мөмкин. Ярый әле препаратлар булышса. Соңгы елларда әлеге куркыныч чир даруларга да бирешми башлаган. Шуңа күрә авырудан сакланырга кирәк. Бу катлаулы түгел, тиешенчә тукланырга, ял итәргә, хәрәкәтләнергә, яман гадәтләрдән арынырга һәм вакытында флюорография үтәргә кирәк. Моны теләсә кайсы поликлиникада һәм туберкулезга каршы көрәшү диспансерында бушлай һәм тиз арада эшләп була. Цифрлы рентген аппаратында көнгә уртача 40 кеше профилактик тикшерү уза. Тиз нурланыш дозасы да кимерәк. Флюорография кабинеты якынча 100 кешегә хезмәт күрсәтә. Чират та юк, нәтиҗәсе дә тиз ясала. Барысы да бушлай. Флюорография бу көнгә өлкәннәрдә туберкулезны ачыклауның иң таралган ысулы. Аны елга бер мәртәбә узу зарур. Я не обращал внимания, у меня поднималась температура, и ночами я потел. Мокрое аж одеяло было. Я все думал, что я простыл до поры до времени, пока не прошел флюорографию. Флюорографию прошел, меня выявили. Балаларга туу белән авыруга каршы вакцина ясала. Тик хәзер аннан баш тартучы ата-аналар бар. Андый сабыйларга теләсә кайда туберкулез йыгарга мөмкин. Табиблар БЦЖ-дан баш тартуны балага карата җинаять дип саный. Баланы алданрак җитешәбез медицина юлы белән вакцинация ясап, менә шушы каршы турушанлыгы туберкулез авыруына көчәйсен дип әйтеп. Ул вакцинация бик кирәк, бик мөһим. Узган ел Чаллыда 170 туберкулез очрагы теркәлгән, барлык авыручылар саны 300-гә якын. 14 кеше үлгән. Саннар уйландырырлык. Дәвалану курсы 4 ай, аерым очракларда елга һәм аннан да күбрәккә сузылырга мөмкин. Кызганычка каршы терелә алмаучылар да бар. Чөнки хәзер даруга ияләнү күзәтелә ди табиблар. Ягъни моңа кадәр туберкулезны бетерә торган препаратларның файдасы тими башлый. Бу туберкулезның иң авыр һәм куркыныч формасы. Ул очракта дарулар федераль бюджет аша гына бирелә. Алар үтә дә кыйммәт һәм организм өчен бик авыр. На сегодняшний день имеются жалобы какие-нибудь? Үз сәламәтлегебезгә битараф булмыйк. Искәртәбез, 45 яшьтән узган ирләргә, 50 яшьтән өлкән хатын-кызларга флюорографияны елга 2 тапкыр узу яхшы. Бу үпкә рагын һәм туберкулезны кисәтү өчен кирәк. Рим Әхмәтов, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллыда Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм инвалидларының сәламәтлеген тикшерү өчен табибларның мобиль бригадалары оештырылды. Аларга табиблар, неврологлар, хирурглар, отоларингологлар, офтальмологлар керә. Әлеге бригадалар йөри алмаган авырулар янына үзләре бара. Ветераннарның сәламәтлеген тикшерү 20 апрельдән башлана. Моннан тыш, шәһәр хастаханәләрендә Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен барлык уңайлыклары булган махсус бүлмәләр дә барлыкка килде. Аларда телевизор, суыткыч һәм башка кирәк-яраклар бар. 16 апрельдә православие динендәгеләр Пасханы бәйрәм итәчәк. Пасха 7 атнага сузылган бөек православие постын төгәлли. Бу бәйрәмнең үзенә хас традицияләре бар. Йомыркалар буйлар, куличлар пешереп бизиләр. Бүгеннән Чаллы икмәк оешмасында куличлар пешерәләр. Пасханың төп ризыгын барлык гореф-гадәтләрне үтәп әзерлиләр. Бары тик натураль ингредиентлар кулланалар, завод эшчеләре күңелләрен биреп эшли. Есть куличи эконом-класса, есть премиум-класса. К премиум-классу мы, конечно, относим на сегодняшний день весенний кулич. Здесь используется и шоколад, и мастика, и дрожжи сахарные. Помимо этого мы делаем кремовый кулич, который очень нам напоминает юбилейный пирог. Куличларда һәм алар әзерләнә торган продукцияны чиркәүдән руханилар килеп укый. Эти куличи раздавали бедным, раздавали друг другу в качестве подарка, говорили друг другу «Христос воскресе». Бәйрәм вакытында Чаллы икмәге 50 тонна кулич җитештерергә ниятли. Размерлары, тәмнәре дә, бәяләре дә төрле. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгеннән заводка төнге трамвайлар йөрмәячәк. Исегезгә төшерәм, моңа кадәр кичен КамАЗда эшләүчеләрне 2 маршрут йөртә иде. 2нче номерлы трамвай Сидоровкадан кузгалып Пресс-Рам заводына кадәр, 5нче номерлысы ПРЗ-дан Мәскәү проспекты аша Тимер кую заводына кадәр хәрәкәт итә иде. Бүгеннән завод хезмәткәрләре эш урыннарына һәм өйләренә автобусларда йөриячәк. Алар шул ук трамвай маршрутларын кабатлаячаклар.
Шолыда Россия бизнесы геройлары исемле форум узды. Биредә шәһәрдә үз бизнесын булдырган эшмәкәрләр катнашты. Очрашуның рәсми өлешенә кадәр алар үзләре җитештергән товарлар белән таныштырды. 90 көн эчендә эшмәкәр булырга мөмкинме? Безнең сюжет карагыз. Шалыда инде 2 ел эшмәкәрлек фабрикасы эшли. Бу бушлай белем бирү проекты. 3 ай эчендә иң кирәкле мәгълүмат бирәләр. Диана Әхмәтова әлеге курсларны 1 ел элек тәмамлаган. Хәзер шоколадтан бүләкләр ясап сата. Айлык кереме 60 мең сумга кадәр җитә. По определенным дням мы встречались всеми командами, и нам куратор всем рассказывал ту или иную тему. То есть когда-то Инстаграм, контакты, как продвигать, и все в этом духе. 10 яшьлек Амиль әлегә 450 сум гына эшләгән. Ул открыткалар ясап сата. Нам там учат зарабатывать уже, то есть чтобы мы в будущем были уже лучше, и уже у нас была работа лучше, например. Это же от фабрики предпринимательства зависит много работ. Фабрикада 3 төркем эшли. Беренчесе 15 яшькәчә балаларга, икенчесе эшмәкәр булырга теләгән һәркемгә дә, өченчесе инде эшләп килүче эшмәкәрләргә белем бирә. Һәр катнашучыга укытучы билгеләнә. Шалыда инде 300 кеше иң кирәкле белем алырга өлгергән. Сату, кулдан әйберләр иҗат итү, хезмәт күрсәтү кебек юнәлешләрне сайлыйлар. Майда алалар өчен төркемгә катнашучылар җыя башлыйлар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Алдыңғы үстерелешле территория резидентлары ортты. Бүген Хозанда булачак резидентлар белән килешү төзү өчен махсус комиссия утырышында гаризалар каралды. Ике оешманың инвестицион проекты бер тавыштан кабул ителде. Шуларның берсе Шолы оешмасы Венский вафли җаваплылыгы шикле җәмгыяте. Ул кондитер эшләнмәләре җитештерәчәк. Икенче оешма Мәскәү өлкәсеннән Звенигород шәһәреннән. Татклиматмаш оешмасы җитәкчесе Шолыны бизнес алып бару өчен уңай мәйдан дип тапкан. Алар Кипмастер бинасында урнашачак. Тукай рухы яши йөрәкләрдә концертлар залында күренекле әдип Факил Сафинның иҗат кичәсе үтте. Җәмәгать эшлеклесе, тел галиме, педагог, шагыйрь, композитор, Көмеш кыңгырау балалар газетасының баш редакторы, Шолы язучылар оешмасы җитәкчесе Факил Сафин Шолыда күп кырлы эшчәнлек алып бара. Татарстан язучылар берлеге быел аны бер тавыштан республиканың иң югары әдәби бүләге Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим итте. Иҗатына 45 ел тулу уңаеннан оештырылган бәйрәмдә Факил Сафинның каләмдәш дуслары, күп санлы укучылары, укытучылар, тәрбиячеләр катнашты. Баш өстендә булатлар, талгын гына җил исә, бала чагым иртәләре китмәс күңелдән һич тә. Бу Факил Сафин өчен иң зур бүләк. Балалар аның шигырьләрен укый, ятлый. Димәк, шагыйрь сабыйлар өчен ягымлы да, үтемле дә сүз тапкан. Ә шигырь укыган бала начар булмый ул. Факил Сафинның әсәрләре безнең дәрес программаларына кертелгән. Балалар аны өйрәнәләр, бик яратып укыйбыз. Һәм әлбәттә дәрестән тыш сәгатьләрдә дә аның әсәрләрен укыйлар. Факил Сафин җыр музыка өлкәсендә дә күп эшли, үзе чыгарган көйләре бар. Аның сүзләренә җырлар язалар. Шагыйрь Зөлфәт әйткәнчә, аларны ишеткәч җан сискәнә, күңел тетрәнә. Факил Сафин соңгы көз Гөлҗиһан повестлары Бик тауның башларында, Саташып аткан таң, Шәүлә романнары, күп хикәяләр, шигырьләр, публицистик язмалар, фәнни хезмәтләр авторы. Аларда халыкның фаҗигале үткәне һәм бүгенгесе гыйбрәтле язмышлар, милләт гаме. Һәр берсе уйга сала, яндыра, җанга ята. Факил кебек җегетләребез алар күп түгел. Ә инде Ходай тарафыннан шундый талант бирелгән икән, ул кулыннан нәрсә килә, бөтенесен дә эшләргә тиеш. Менә Факил шундый язучыларыбызның берсе. Факил Сафин укыгыз, иптәш һәм сердәш табарсыз. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз.